Хайырлы ерте, Татарстан дәүләт телевидениесінің яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Ания Габадуллина безнең бүгенге чыгарылышта. Мобилизацияләнүчеләргә Казан федераль университеты студентлары да ярдәм итә башлады. Алар үзләрен хәрби кием тегүдә сынап карый. Ноябрьдә республика районнарында гражданнар җыеннары уза. Үзара салым президент программасына районнар ничек әзерләнә? Сочи шәһәрендә без бергә спорт дип исемләнгән халыкара паралимпия ярышлары узды. Саба районы спортчылары 12 медаль яулап кайтты. Татарстан министрлар кабинеты мобилизацияләнгән гражданнарның гаилә әгъзалары өчен өстәмә ярдәм чаралары билгеләде. Карар нигезендә Татарстан Республикасында яңа туган балалары булган һәм республикада даими яшәүче гаиләләр балалар өчен кирәк-яраклар комплекты белән тәэмин ителәчәк. Мобилизацияләнүчеләрнең өлкән туганнары 60 яшьтән олырак ир-атлар һәм 55 яшьтән өлкәнрәк хатын-кызлар шифаханә курортларда дәвалануга юлламалар белән беренче чиратта тәэмин ителә. Гаиләләрдәге 7 яшьтән алып 17 яшькә кадәрге балаларга да ялга юлламалар беренче чиратта бирелә. Хәрбиләрнең мәктәптә укый торган балаларын бушлай ашаталар. Татарстан дәүләт мәгариф оешмаларының 1нче сыйныфтан 11нче сыйныфка кадәр укучыларына 2 тапкыр кайнар ризык, урта махсус уку йортларының көндезге бүлекләрендә укучыларга 1 тапкыр кайнар ризык бирелә. Шулай ук министрлар кабинеты карарында Татарстанның район хакимиятләренә баланы балалар бакчасына чиратсыз кабул итү, аның әти-әнисен балалар бакчасы өчен түләүдән азат итү кебек ярдәм чараларын күрергә тәкъдим ителә. Казан федераль университетында дизайн һәм пространство сәнгатьләре институты оештырылганга әле бер генә ел, әмма эшчәнлекләренә 5 куярлык. Югары белемле, компетентлы остазлар туплап быел беренче студентларын да кабул итте. Шушы көннәрдә мобилизацияләнүчеләргә ярдәм кулы сузырга булганнар. Ничек икәнен хәбәрчебез Мөршидә Җиһан белеп кайтты. Барысы да уңайлы булырга тиеш. Менә минем исемдәге хәрби кием ул Евгений Владимировичныкы. Нәкъ шундый хәрби киемгә ихтыяҗ зур ди үзе дә 3 ай мобилизациядә булып кайткан тәҗрибәле конструктор. Разгрузка дип аталган күп кесәле җиңсез өс киеменең түш кесәсен хәтта снаряд кыйпылчыгы тишкән студентларга ул тегү үрнәге буларак куелган. Аны киеп хезмәт иткән Евгений Жимков әйтүенчә, хәрби экипировка бәясе элек 10 меңгә дә җитми иде, ә хәзер 50 меңнән артып китә. Арзанга тегү, әмма сыйфатын тагында яхшырту тәкъдиме белән ул Казан федераль университетының тәҗрибәле технологларына мөрәҗәгать итә. Махсус хәрби операция булышмакчы булалар. Һәм монда тегәләр тукыма белән эшлиләр. Динара Төхвәтуллина бу эшкә бик теләп килә бездә. Аннан башка тагын 5 студент укудан тыш хәрби кием тегәргә булыша. Балаклава, ягъни муенга кадәр каплаулы башлык, җиңсез өс киеме, җил үткәрми торган костюм, гомумән күп сезонлы хәрби кием комплектын тулаем тегәргә һәм яңартырга алынган дизайн һәм милли сәнгать кафедрасы укытучылары. Тегү машиналары да өр-яңа, барысы да сафта. Во-первых, они получат навыки. Безнең остаханә студентлар өчен өйрәнү мәйданчыгы. Алар тәҗрибә туплый, тегү, кисү күнекмәләре шомарта, киемне дөрес эзлеклелектә тегү нигезләрен, гомуми технологиясын өйрәнә. Дизайн һәм пространство сәнгате институтында текстиль эшләнмәләрен ясау һәм модельләштерү буенча остаханә әлегә хәрби кием тегү тәҗрибәсен сынап карый. Алар киемне мөмкин кадәр уңайлы итү өчен тырыша. Әйтик, муен өлешләренә төзәтмәләр кертү, өстәмә кесәләр тегү. Тегү өчен шимал белән институтка иганәчләр дә, аерым кешеләр дә ярдәм иткән. Беренче юлыга җыенысы 10 комплект хәрби кием тегеп тапшырырга җыеналар. Әлбәттә, бу очракта күләм түгел, сыйфат әһәмиятле. Зур елгалар да кичкенә инештән башлана бит. Мөршидә Җиһан, Ия Кислицина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Россия экономиясын ныгытуда заманча фән аерым ролен. Фәрит Мөхәммәтшин Уфада дәүләт нефть-техник университетында булды. Университетның ректоры Олег Баулин Татарстан парламент рәисенә Россияның ире нефть-газ предприятиеләре коворкинг зоналарын күрсәтте. Лабораторияда студентлар углеводород материалларын, сүтелә торган нефть казылмаларын өйрәнәләр һәм әлбәттә цифрлы технологияләр ярдәмендә яңа ятмаларны эшләүне, кара алтын чыгаруны модельләштерәләр. Фәрит Мөхәммәтшин беренче һөнәри белем бирү темасы яхшы таныш. Ул үзе дә Уфа нефть институтын тәмамлаган. Шуңа күрә булачак нефть чыгаручыларның әзерлеген белгеч буларак та бәяләде.
Bizning yoqda mana neft, gaz bilan shug'ullanuvchi specialistlar bik ta kerak. Tatariston, Boshqirdiston, aytdik, Kavkaz respublikalari. Nega deganda neft ham gaz bilan ishlovchilar bugungi kunda yengil ish deb ayta olmayman. O'tdi bu zamonlarda buravoyni skvajini bo'rit etasing, fontan bilan ondan neft chiqadi zamonida. Hozir ondan sug'urib olirga kerak. Onu tabirga kerak. U neftni ishkartirga kerak. Texnologiyalarni kerak. Texnologiyalar ham ishkartir uchun bilgichlar kerak. Mana bu bilgichlarni әзерләтергән институт, аларга уңышлар. Ноябрьдә республика районнарында үз территорияләрен цикләндерүнең киләчәген билгеләү өчен гражданнар җыеннары узачак. Үзара салым президент программасы инде берничә ел гамәлдә. Проект ярдәмендә йөзләгән авылларда яңа юллар, парклар, яктырткычлар пәйда булды. Зиратлар һәм чишмәләр цикләндерелде. Биектау халкының җыеннарга ничек әзерләнүе турында киләсе язмада. Уркачык тимер юл разъездында яшәүчеләр үзара салым программасына акрынлап ияләштеләр. Нәтиҗәләр күренү белән ремонтка мохтаҗ урыннарны сайлауда һәм акча җыюдан елдан-ел активрак катнашалар. Бу ел эчендә 2 гидрант урнаштырып, кыйларны ремонтлап, сугыш каһарманнары һәйкәлен төзекләндереп, эскәмияләр урнаштырдылар. Республикабыз президентына бик зур рәхмәт, шундый программалар булып торганы өчен. Шул программалар булганда барлык эшләрне эшләргә тырышабыз. Җирле халык зиратны төзекләндерү өчен аерым рәхмәтле. Бердә заманча капкалар куелган, чүп-чар өчен контейнер мәйданчыгы урнаштырылган, кирү юллары чистартылган. Бистә яшьләр дә һәр вакыт ярдәмгә килергә әзер. Алар таш салырга да, көрәк белән эшләргә дә уста. Үзара салым белән оештыру белән җыелган акчалар моңа хөкүмәттә эшләп бирә бит инде. Бик күп эшләр эшләнелде. Үзебезнең поселогыбызда инде юллар төзекләндерде, тротуарлар ясаттык инде. Һәр вакыт шушы не белән җыелган сумма белән бик канагать булып эшләребезне алып барабыз. Аллага шөкер. Береле авыл җирлегендә 6 трак пункт. Аларда 3200 кеше яши. Үзара салым программасы буенча быел җәмәгать тәртибен саклау өчен 28 камера урнаштырылган. Яңа тротуарлар ясалган, җиңү паркын яңартканнар. Моннан тыш хәзер су башнясы өзлексез эшли. Ә тәүлекнең караңгы вакытында биредә энергияны саклаучы яктырткычлар бар. Халык сөенеп бетә алмый. Береле бүген зур булмаган уңайлы Европа шәһәрчегенә ошаган диләр. Бистәдәге еллык үзгәрешләр җирлек башлыгы Тахир Баһаутдиновның үткен күз астында. Мондый программаны гамәлгә ашыру белән җирле халыкның фикерләве дә үзгәрә ди ул. Менә шундый эшләр белән хәзерге көннәрдә дә тоже халык әйткән сүзләр белән, халыкның фикерләре белән матур итеп эшләп яшәйбез. Һәр җирлек, микрорайон яки урам яшәү өчен тагын да уңайлырак матур булсын өчен җыелган һәр сумга республика тагын 4-не исти. Кешеләр нәтиҗәләрен күреп үзара салым программасында бик теләп катнаша. Эльза Ахмәтҗанова, Дмитрий Второв, Александр Решоткин, Ильдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Биектау районы. Киләсе ел Татарстанда милли мәдәниятләр һәм традицияләр елы дип игълан ителде. Бу хакта Рөстәм Миннеханов республика парламентына еллык юлламасында белдерде. Парламентның шушы һәм башка хәбәрләре белән тулырак Алия Галиуллина таныштыра. Рөстәм Миннеханов үз мөрәҗәгатендә сәнәгать секторын агры сәнәгать, цифрлы өлкә, сәламәтлек саклау һәм мәгарифкә бәя биреп, киләчәккә бурычлар куйды. Балаларга һәм яшьләргә патриотик һәм рухи әхлакый тәрбия бирү дәүләтнең иң мөһим бурычы. Ватаныбыз иминлеге сагында нәкъ менә киләчәк буыннар торачак. Традицияләрнең төп сакчысы гаилә. Бөтен республика бер гаилә булып калырга тиеш. Шушы бердәм гаиләне якларга киткән якташларыбызны хуплау мөһим. Ул ашыктан-ашык әйтте, безнең менә бүгенге заманның җиңел булмаганын, шуның өчен шушындый вакытта безгә барыбызда да бердәм булырга кирәк. Бер-беребезне ишетергә кирәк. Хөкүмәт халыкмы, шуның өчен кулга-кул тотынышып, бергә эшләргә кала булган бурычларны үтәп барысында. Махсус хәрби операция күзлегеннән чыгып, президент икътисади секторга бурычлар куйды. Кертелгән санкциялар сәбәпле килеп чыккан кыенлыкларга карамастан, транспорт логистикасы, банк өлкәсендә Татарстан икътисады тотрыклы булды дип билгеләп үтте. Без алга барырга тиеш, без экономиканы күтәрергә тиеш һәм кешенең сәламәтлеге, кешенең культура буенча
буенча менә бу бүтән сорауларны кешәйтә торган сораулар безгә біз шушы сораулар буенча барырга тиеш. Агросәнәгать сектор алдында да бурычлар бар. Елына кимендә 2 миллион тонна сөт, 550 мең тонна ит җитештерү бурычын куйды. Республика азык-төлек белән тәэмин ителергә, юлларны төзү планында, иҗтимагый киңлекләрне үстерү планнарында, тормыш сыйфатында үсеш темпларын югалтмаска тиеш. Личный подсобный хозяйство буенча да безнең общий алсаң хайван башы республикада, безнең Россиядә иң зур 928 мең баш. Аның буенча да президент бүген әйтеп узды. Личный подсобный хозяйство, крестьянское фермер хозяйстволарга да ел сайын безгә бу елда 2 миллиардтан артык сум бирелде. Шул эшне кичеккә дә барачакбыз. Документ барлык комитетларда, фракцияларда һәм төркемнәрдә, шулай ук парламент тыңлауларында ачыктан-ачык тикшерелде. Кертелгән санкциялар икътисадны үстерү мөмкинлекләрен шактый кыскартты. Бу хакта икътисад министры Мидхат Шаһиәхмәтов сөйләде. Яңа элементлар, логистик чылбырлар, сату базарлары Россиягә каршы икътисади чикләүләр кертү омтылышына беренче һәм тиз җавап. Республика гражданларга социаль түләүләр һәм бизнеска салым ташламаларын саклап кала алды. Финанс министры Радик Гайзатуллин Казанның социаль юнәлешле булуын ассызыклады. Социаль өлкәгә, ягъни мәгарифкә, сәламәтлек саклауга, мәдәнияткә һәм башкаларга киләсе елда чыгымнарның гомуми күләменең 80%-ка арттырырга җыеналар. Киләсе елда республика бюджеты керемнәре 334 миллиард сумга якын, чыгымнар 361 миллиард сум, бюджет кытлыгы 27 миллиард. Казан парламентлары буенча профильле комитет башлыгы да, сәяси партия вәкилләре дә үз фикерләрен әйтте. Моннан тыш парламентарийлар гаилә кодексына үзгәрешләр кертте. Балик булмаганнар өчен аерым товарлар һәм эчемлекләрне сатуны чикләделәр. Самар һәм Ульяновск өлкәләре белән чикләрне ачыкладылар. Казанда Россия сәнгать академиясенең иҗат остаханәсе күргәзмәсе тәкъдим ителде. Аны республиканың халык рәссамы Феринат Халиков җитәкли. Экспозиция Татарстан Конституциясенең 30 еллыгына багышланган. Тематик яктан шул исәптән тарихи картиналарны да рәссам хезмәттәшләре тәкъдим итте. Күргәзмәне Рөстәм Миниханов, Фәрит Мөхәммәтшин һәм республика парламенты депутатлары бәяләде. Арча, Буа һәм Теләче районнары кеше белән җыелган 4 йөк машинасы Лисичанскига килеп җитте. Азат ителгән территорияга яшелчә, ярма, чәй, кондитер әйберләре, көнкүреш химиясе, шәхси гигиена әйберләре, кием салым, аяк киеме барлыгы 80 тонна беренче кирәк-ярак алып килгәннәр. Татарстан даими нигездә гуманитар ярдәм күрсәтә. Буа якташлык җәмгыяте елның иң яхшы якташлык җәмгыяте конкурсында җиңүче булды. Муниципаль берәмлекләр советында бүләкне оешма президенты танылган иганәче Ирек Закиров алды. Ул хезмәттәшләре белән уңыш сыры белән уртаклашты. Якташларның сабан туен, укытучылар конференцияларын оештыруда актив катнаша алуы, җирле картлар һәм инвалидлар йортында ярдәм итүе, шулай ук юкка чыккан авылларның истәлеген мәңгеләштерүе турында сөйләде. Якташлык җәмгыятьләре эшчәнлегенә республика президенты Рөстәм Миниханов ярдәм итә. Ел сайын конкурста җиңүчеләрне бүләкләү өчен бюджеттан 2 миллион сум акча бүленә. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Бүгін 25 октябрьдә Казанда Тора коммуналь хуҗалык өлкәсендә законлык мәсьәләләре буенча консультация бирәләр. Сорауларга Татарстан прокуроры Илдус Нафыйков, Татарстан дәүләт торак инспекциясе җитәкчесе Сергей Крайнов, Казан башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Искәндәр Гыниятуллин, шулай ук Татарстан төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министрының беренче урынбасары Алексей Фролов җавап бирәчәк. Халыкны кабул итү көндезге сәгать 2-дә Павлюхин урамы 57-нче корпус Беренче йорт адресы буенча Татарстан халыклары дуслыгы йортында башлана. Сорауларны экранда күрсәтелгән телефон номеры буенча бирергә мөмкин. Яңалыклар чыгарылышын дәвам иттерәбез. Бүген сирәк күренеш өлешчә кояш тотылуының шаһиты була алачакбыз. Ул 2022 елдагы төп астрономик вакыйга санала. Алга таба кояш тотылуны 2030 елда гына күзәтеп булачак. Сирәк астрономик күренешле 14 сәгать 30 минутта күреп булачак. Кояш тотылу бөтен җирдә дә өлешчә генә күренә. Җир ислегенә айның ярым күләгәсенә төшкәнлектән ай кояш дискының бер өлешен генә каплаячак. Сочи шәһәрендә узган «Без бергә спорт» халыкара паралимпия ярышларында Саба районы спортчылары да катнашты. Кемнәр җиңү яулады? Алдагы язмада.
Сочида үткән Паралимпия уеннарында Россиянең 78 төбәгеннән һәм 10 чит илдән 1200 спортчы катнашты. 6 көндә 9 спорт төре буенча 369 комплект медаль уйнатылган. Шәмәрдәннән Риана Имамиева Соба аренага атнасына 3 тапкыр килеп, өстәл теннисы белән шөгыльләнә. Призерлар исемлегенә керә алмаса да, аның җиңүгә омтылышы бик зур иде. Тренеры Фархот Исмаилов та аңа зур өметләр баглый. Мен Сочида булдым, ярышта паралимпийский летний игрларда. Мен команда белән бардым. Миңа бик ошады. Раил Галякбаров исемендә Соба районы халкына бик яхшы таныш. Максатчан рәвештә ул 10 елдан артык инде өстәл теннисы белән шөгыльләнә. Сочидагы уеннарда исә парлы разрядта 3нче урынны алуга иреште. Личный разрядта 3нче урын, парный разрядта 3нче урын булды. Смешанныйда барып җитеп булмады, финальный этапка. Чукалдык, җиңелдек. Елена Гороховатченко, Екатерина Ищенко, Софира Фәйзетдинова, Ирина Шәйдулина, Владимир Богданов, Ранис Закировларның призер булулары әлбәттә сөендерә. Күп ярышларда катнашучы, актив яшәү рәвеше алып баручы якташыбыз Ләйсән Зарипова җиңүгә омтылыш өчен аерым бүләккә лаек була. Тренерлары Фархот Исмаилов спорт ул кешегә шикләнмәгән мөмкинлекләр бирә дип исәплим. 7 медалистов, 12 медалей мы завоевали. И очень отрадно то, что Безнең 7 спортчы 12 медаль яулады. Барысы да диярлек Саба районыннан. Бер егетебез Балык бистәсеннән. Бөтенесе дә Татарстанның данын яклады. Безне һәрвакыт дуслык берләштерде. Һәрвакыт шулай булсын иде. Фархот Исмаилов һәрвакыт зур максатлар куеп эшли. Сабада адаптив спорт үзәге ачу кирәклеген алга сөрә. Очрашуда Саба районы яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов спортчыларны җиңүләре белән тәбрикләп, истәлекле бүләкләр тапшырды. Чулпан Әмири, Гөлназ Гатауллина, Рөстәм Хәлилов, Саба районы. Галиәскәр Камал театрының кеше залында көл спектаклен журналистларга тәкъдим иттеләр. Бу хакта алдагы видеоязмада. Тамашачыны көлгә әйләндереп комедия Камал театрының кеше залында узды. Сәлам, бу мен. Бүген мин сезнең белән законлар турында сөйләшмәкче идем. Автор белән цензорның сәнгать һәм циркулярның фантазия иреге һәм рөхсәт ителгән кысаларның каршылыгы нинди нәтиҗәләргә китерер? Кисәтү утлары кабызырга кирәкме, яки башны көлгә яшерү дөресрәк булырмы? Япон драматургы, сценарист һәм режиссер Коки Митаниның Көлке академиясе пьесасы буенча Айдар Җәббәров сәхнәләштергән спектакльдә сүз шул хакта бара. Хәзер ул исемнәрне белмәүче кеше юктыр. Аларны белмәү ничектер уят, ләкин аларның тормышлары, алар нинди тормыш үткәннәрен бөтен кеше дә белми. Шуңа күрә шул спектакль аша нинди цензура аша, нинди авырлыклар аша үткәннәрен белергә, аңларга тырыштык. Һәм шул спектакльне бу спектакль шуңа багышлыйбыз. Пьесаны татар теленә Камал театры артисты Фәни Җиһанша тәрҗемә иткән. Аның сүзләренчә, оригиналдагы бик күп кабатланулар һәм бүгенге цензураны узмаган шактый диалог һәм сәхнәләр төшереп калдырылган. Спойлер буларак әйтеп китәм инде, монда безнең вакыйгалар була бара Көлке академиясына әлеге театр труппы белән бәйләнгән һәм менә әлеге спектакльнең формасына да туры килә дип әйтәсем, киләчтәлегенә дә туры китереп әйтергә була. Тамашачы монда көлеп утыра. Бу гади генә бер вакыйга. Мондый хәл теләсә кем белән булырга мөмкин. Аларның берсе протагонист, икенчесе детагонист, берсе тоткан, икенчесе вакыйгалар белән идарә итүче. Берсе кача, икенчесе куып тота, берсе иҗат итә, икенчесе бәяли. Искәндәр Гамалдинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Татарстан президентының 2023 елга Дәүләт Советына юлламасы нинди милли мәдәни юнәлешләрне гамәлгә ашыруны күздә тота. Бөтен дөнья татар конгрессы үз эшчәнлегендә кайсы юнәлешләргә өстенлек бирә, нинди чаралар уздырырга җыена. Татарстан радиосының чираттагы иртәнге турыдан-туры эфиры шушы мәсьәләләргә багышланды. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе урынбасары Илгиз Халиков шулай ук тыңлаучыларны конгресснең агымдагы эшчәнлеге белән таныштырды. Телне, милли мәгарифне, мәдәниятне саклау һәм үстерү буенча тыңлаучыларны борчыган сорауларга җавап бирде. Без дә студия кунагына берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Илгиз Илдарович, хәерле иртә. Хәерле иртә.
Милли мәгарифне, телне саклау һәм үстерүдә президент юлламасының әһәмиятен ничек бәялисез? Иң элек мин әйтеп китер идем, ул юлламаның Мөдәрис Әгъләмов сүзләре белән башланып китүенә. Монда безнең һәммәбезгә, һәрбер татарга ул бер зур юллама, ул туган телебезне саклау һәм туган җиребез белән горурлану. Киләчәктә әлеге бурычларны гамәлгә ашыруда Конгресс кемнәргә таяна? Бүгенге көндә матди ярдәм дигәндә ул әлбәттә без республика хөкүмәте бюджеты исәбенә чаралар уздырабыз. Һәм инде безгә бик зур ярдәм күрсәтә бүгенге көндә татар халкының милли үзенчәлеген саклау дәүләт программасы. Менә шушы дәүләт программасы кысаларында без бүгенге көндә Татарстанда, Россия Федерациясында һәм чит илдә яшәүче милләттәшләребезгә милли киемнәр тегәбез һәм инде милли уен кораллары белән тәэмин итәбез. Урыннарда милли кадрлар әзерләүдә сезгә кемнәр булыша? Беренче чиратта монда әйтергә кирәк, безнең татар теле укытучылары турында. Монда инде без татар теле укытучыларын төбәкләр өчен әзерләгәндә төп таянычыбыз булып тора Татарстан Республикасы Мәгарифне үстерү институты һәм Казан Федераль университеты. Менә шулар белән берлектә без бүгенге көндә мөмкин кадәр безнең төбәкләрдә татар теле укытучылары белән тәэмин итәргә тырышабыз. 2023 ел Россиядә укытучы һәм остаз елы. Бу уңайдан Конгресс нинди чаралар оештыруны күздә тота? Безнең инде хәзер традицион чараларыбыз бар. Бүгенге көндә ул төп чараларның берсе ул Россия күләм дәрәҗәсендә узатырган 2 бәйге. Аның берсе татар теленең виртуаль кабинеты һәм инде татар теленең интеграциялы дәресләре. Менә әлеге 2 бәйге бүгенге көндә татар теленең үсешенә, аның фән буларак укытылыш процессына дип әйтик, зур тәрҗеш бирә дип ышанабыз. Быелгы җәлил укуларының үзенчәлеге нәрсәдә? Бәйгенең үзенчәлеге әлбәттә аның кызыклы номинацияларында, алар бүгенге көндә 7-гә туры килә, 7 номинация. Катнашчыларның яше чикләнмәгән, монда безнең һәрбер кеше катнаша ала. Һәм инде төп үзенчәлекләрнең берсе ул теге оештыру ягыннан килгәндә, агымдагы елда без яңа мөмкинлек булдырдык катнашчыларга. Рәсми сайтта без электрон гариза кабул итүне булдырдык. Якын арада тагын нинди чаралар уздырасыз? Агымдагы елда инде без менә 4-нче кварталга кирип барабыз. Әлбәттә безнең традицион төп чараларның берсе ул ноябрьнең 20-ләрендә узачак Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре дигән форум. Ул безнең традицион рәвештә Татарстан Республикасы президенты каршында узачак. Монда инде без көтәбез кызыклы кунакларны, кызыклы делегатларны һәм инде кызыклы проектларны. Һәм әлеге проектлар Татарстан Республикасы өчен файдалы булыр дип ышанабыз. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитет рәисе урынбасары Илгиз Халиков белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шулар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам иттерә. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.